Рәдиф Рифкатович әйтеп китте. Бу фильмның темасы бик авыр. Ул чыннан да бик авыр тема. Нурихан Фаттах бу әсәре белән, ничек дип әйтим инде, бу әсәр аның Нобель бүләге алырлык әсәр булган иде заманында. Чөнки ул менә кешенең, ничек дип әйтим, менә җирдә үзенә кечкенә генә урын эзләвен һәм аның шушы урын эзләгән вакытта каршылыкка керүе, ул аны бик оста сурәтләгән. Чыннан да безнең әдәбият 60 нчы елларда Аяз Гыйләҗевлар, Нурихан Фаттахлар, алар бөек әдәбият иде. Андый әдәбият тагын бездә булырмы, юкмы? Әлбәттә, шигърият бар, менә проза кебек андый юк. Нәрсә әйтәсе килә инде? Менә мондый хәлләр кабатланмасын бүтән. Мондый әйберләр булмасын. Кешеләр бер-берсенә рәхим, рәхимлерәк булсыннар иде. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Сорау мондый иде, рөхсәт итсәләр, имәнләреннән. Режиссерлар бит инде Александрга бу очракта игътибар итсәгез, киноның финалы күпме дәрәҗәдә ике төрле аңлашуга, димәк, урын калдыра. Гөлфия рәсем әйтеп китте инде, Нурхан абый текстына бәйле рәвештә аның төрле вариантлары булган. Шуңа нисбәтледер инде. Берсе, күргәнебезчә, Азат аның күзләрен йомдырды, ягъни бу инде, димәк, әлеге ханым Резидә ролендәге, әй, Резидә башкарган, димәк, Хәмдиянең вафат булуы аңлатса, икенче яктан, хыялда тудырылган дип аңларга мөмкин, яисә ул укучыга, тамашачыга аның күңелендә киләчәккә өмет, ышаныч билгеләргә тудырырга теләк булгандыр инде. Ул шул Азат белән аның сугышка кадәрге яраткан кешесе белән дип әйтим инде, көймәгә утырып алар китеп су, су белән агып киттеләр. Александрның бу әсәргә алынуы үз вакытында хәтерлим мин әле, без үзара да сөйләшеп алган идек. Һәм Тинчурин театрының Шамил белән берлектә менә дигән сценарий язып чыккан. Гөлфия Рәсүл әйткәнчә, әсәргә нисбәтле менә мондый сценарий язу, ул үзе бер осталык, аның инде әлеге һәм драматик материал белән, һәм проза материалы белән бик яхшы эшләве һәм аны кино теленә күчерүгә бер зур адым ясавы. Сценарий инде ул аңлашыла булса кирәк, аның эпизодлары Теге кинога таяныч булып тора бит. Шуңа күрә дә игътибар итмәсездер, безнең проза буенча ясалган сценарийларга бәйле еш кына фикер яңгырый. Карагыз әле, бу спектакль өчен түгел, бу бит кино төшерү өчен әзерләнгән булган.